إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләгән, халык иткән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның тугры пәйгамбәре, шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә туры юлга бүтән күндерә алмас. Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса рәхмәте белән туры юлга чыгарса, аны инде беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "И иман китергән бәндәләр, тәкъвалы булыгыз, һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Мөселман булып кына үлегез диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше, хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шулай ук Аллаһ ачуыннан һәм туганлык җепләре өзүдән сакланыгыз, куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, без әйтә торган сүзләр арасында, без еш кабатлый торган зикрләр арасында бер бәрәкәтле булган, һәм мөбарәк булган бер сүз бар. Ул сүзнең зур файдалары һәм зур нигъмәтләре бар. Мөэмин кеше өчен бу дөньяда һәм ахирәттә зур файда китерерлек сыену сүзе. Нинди ул сүз дип сорасагыз, ул әлбәттә "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун" сүзе. Аның мәгънәсе без Аллаһныкы, без Аллаһ милкендә һәм Аллаһка аңа кире кайтачакбыз дигән мәгънәсе. Һәм менә шул җәмәгать, шул сүз белән Аллаһ Раббыбыз безне төрле бәла казалар белән сынаганда, без әгәр дә шул сүзләрнең мәгънәсенә төшенсәк, шулай ук шул сүзләрне йөрәгебез аша үткәрсәк, безгә изгелек өстенә изгелек, әҗр өстенә әҗр булыр. Һәм Аллаһ Раббыбыз бу дөньяларны барлыкка китергәндә, бу галәмнәрне юктан бар кылганда, аның куйган кагыйдәләре һәм кануннары бар. Һәм шул кануннары арасында Аллаһ Тәгалә үзенең мәхлукларын сынаячак. Кемнедер байлык белән, кемнедер фәкыйрлек белән, кемнедер сәламәтлек белән, кемнедер шир белән, авырту белән сынаячак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә шушы сынауларда без инде ныклы һәм сабыр булырга тиешбез. Шулай ук мөһим булган бер нокта бар. Кайсы бер кешеләр уйлыйлар, әгәр дә бу дөньяда кеше рәхәтлектә яшәсә, бер бәла каза күрмәсә, кайгы булмаса, гел рәхәттә, байлыкта
инде русча әйтмешли достатокта дип яшәсә, кайсы бер кешеләр моны, димәк, бу кешене Аллаһ Тәгалә ярата дип уйлыйлар. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз әйткәнемчә кешене әле фәкыйрлек белән түгел, яхшылык белән һәм байлык белән, рәхәтлек белән дә сынаярга мөмкин. Ул шөкер итәрме? Ул ничек кабул итер шул байлыкларын, рәхәтлекләрне? Ул Аллаһка якынайырмы, гыйбадәт кылырмы? Һәммәсе дә Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең изгелеген, Аллаһ Тәгаләгә якын булуын аның байлыгына карап, машинасына карап, йортына карап бәяләмиләр. Әмма ләкин аның изгелекләренә карап, аның гыйбадәтенә карап, аның хәерле гамәлләр эшләүдә тырышлыгына карап бәя бирелә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безне дөньяда сынаячак. Һәм шул сынауларда сабыр итсәк, Аллаһ әҗр савапларыбызны да арттырыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мөэминнең хәле гаҗәеп" дип әйтә. Аның ди бар эше дә уң була ди. Һәм мөэминнән башка бу эш бүдән беркемгә дә бирелмәгән ди. Әгәр дә аңа шатлык килсә, ул ди шөкер итә һәм бу аңа яңадан хәерлелек, яхшылык белән әйләнеп кайта ди. Әгәр дә аңа авырлык килсә, ул сабыр итә һәм бу эш, бу авырлык аңа яңадан яхшылык белән, игелек белән әйләнеп кайтыр дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә мөэминнең хәле нәрсә генә булмасын, әгәр дә ул Аллаһ Раббыбыз кушканча гомерен уздырса, шөкер итсә, сабырлы булса, ул җәмәгать аның бар тормышы игелек һәм яхшылык булыр дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәндә ачыктан-ачык сезне сынармын дип әйтә. Туп-туры аяты белән сезгә сынауларымны бирермен дип әйтә. Һәм кемнәр менә шул сынауларда Аллаһ рәхмәтенә ия булыйк дип теләсәләр, җәмәгать, алар шушы сынаулардан исән-имин чыгарлар. Аллаһ Раббыбыз Бакара сүрәсендә 155-нче аятында әйтә: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ дип әйтә. Без сезне һичшиксез сынарбыз дип әйтә. Сынарбыз сезне курку белән, сынарбыз сезне ачлык белән, сезнең байлыкларыгыз, туганнарыгыз һәм инде җиләк-җимешләрегезнең кимүе белән сезне сынарбыз дип әйтә. Әмма ләкин син, эй Мөхәммәд, сабыр итүчеләрне сөендер дип әйтә. Һәм дәвам итә: "Аллазина иза асабатхум мусиба قالوا إن لله وإن إليه راجعون." Кемнәр соң алар сабыр итүчеләр? Алар, әгәр дә аларга авырлык һәм кайгы, хәсрәт килсә, алар «Инна лиллаһи ва инна илейхи раҗиун» дип әйттеләр ди. Менә шуларга, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз үзенең игелекләрен насыйп итә. Һәм дәвам итә Аллаһ Тәгалә: "Улаика алейхим салаватум мир раббихим ва рахмah ва улаика хумул мухтадун." Һәм менә шул кешеләргә ди Аллаһ Раббыбыздан, шул кешеләргә Раббыларыннан бәрәкәт булыр, хәйр-фатиха булыр һәм Аллаһның рәхмәте булыр ди. Һәм менә шул кешеләр туры юлда баручылардан булырлар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, иң элек әйтеп үтәсе килә, менә бу аят һәм инде башка хадисләрдән чыгып галимнәр әйттеләр, мөэмин, мөселман кешегә сөннәт булып тора ди, әгәр дә нинди дә булса кайгылы хәбәрне ишетсә, якынның китеп баруы, Алла сакласын, әйме, яки нинди дә булса бәла каза чыкканда, менә шушы сүзләрне әйтү сөннәт булып тора ди. Инна лиллаһи ва инна илейхи раҗиун. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, мөселман кеше белеп торырга тиеш. Бу дөньяда булучы һәрбер авырлык, һәрбер бәла каза, һәрбер кайгы, хәсрәт Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән. Һәм хадисләрдә әйтелә, сиңа ди тиергә тиешле эш, ул беркайчан да сине читләтеп узмаячак ди.
Ягъни язмышыңда, тәкъдиреңдә билгеләнсә, ул бер кашанда нәрсә генә эшләмә, кем генә ярдәм итмәсен, син аны барыбер читкә этәрә алмыйсың. Ул барыбер синең башың аша үтеп чыгачак. Һәм әгәр дә Аллаһ Раббыбыз сиңа нинди дә булган эшне насыйп итмәсә, тәкъдиреңдә билгеләмәсә, ничек кенә тырышмасыннар, әмма ләкин бу бәла каза сиңа зыян итмәячәк. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгатьне еш кына без ишетәбез, әйме, менә дөньяда төрле бәла казалар була. Самолет егылып төшә, башкасы. Һәм һәр вакыт сөйлиләр, әйме, яңалыкларда, менә ди, фулан кеше ди регистрациягә соңга калган. Самолетка утыра алмаган, самолет очып киткән, һәм каядыр төшеп киткән, бәла каза булган. Бу исән калган, чөнки бу соңга калган. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә аңа әгәр дә шушы самолетта булмаячаксың дип тәкъдир кылган булса, ул хәтта 4 сәгать алдан килеп утырса да, ул барыбер анда һәлакәткә очрамас иде җәмәгать. Ул барыбер шушы эштә катнашмас иде. Һәм шуңа күрә дөньяда була торган һәрбер вакыйга Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән. Һәм шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безне барлыкка китерүче. Без һәммәбез дә Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары. Һәм шуңа күрә без менә шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирен тынычлык белән, йомшаклык белән һәм күңелебездә иминлек белән каршыласак, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә әҗр саваплары насыйп итәм дип әйтә. Һәм нәрсә ди? Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр дә кеше буйсынып һәм сабыр итеп каршыласа, һәм инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә аңа сөенечләр бирер. Сөенечләр бирер. Һәм пәйгамбәребезгә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Ва башширис сабирин. Сабыр итүчеләрне сөендер ди. Һәм галимнәр әйтәләр, бәла казада сабыр итүче мөселманга нинди сөенеч булырга мөмкин? Галимнәр әйтәләр, ул ди ике төрле сөенеч булырга мөмкин ди. Беренчесе, бу дөньяда ук аңа очраячак сөенеч ди. Икенчесе исә ахирәттә булачак һәм аны көтеп тора торган бер сөенеч булыр дип әйтәләр галимнәребез. Һәм беренчесе исә бу дөньяда очрый торган сөенечләргә килгәндә бер хадисне әйтеп үтәсем килә. Умму Сәләмә, Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын, сахабия, әйтә, бер вакытны ди, мин Аллаһ илчесенең бу сүзләрен ишеттем ди. Нинди дә булса Аллаһ кулына авырлык килеп, ул инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Аллаһумма аҗурни фи мусибати ва хлуф ли хайран минха дигән дуганы әйтсә ди, һәм ул дуганың тәрҗемәсе, без Аллаһныкы һәм аңа кире кайтачакбыз. Эй Аллаһ, бу кайгыда әҗерләреңне бирсәң иде, һәм миңа бу кайгыны яхшы эш белән алмаштырсаң иде дигән дуганың мәгънәсе. Менә шушы дуганы әйтсә ди, Аллаһ Тәгалә ди, аңа шул кайгысы өчен әҗр савапларын насыйп итер һәм яхшы эш белән алмаштырыр дип әйтә. Бу җәмәгать Умму Сәләмә, бу сахабия хатын, ул нинди кайгыга юлыккан? Ул нәрсә эшләгән? Ни өчен ул безгә бу хадисне җиткерә? Бер вакытны җәмәгать Умму Сәләмә кияүгә чыгып, матур һәм инде күркәм рәвештә Әбу Сәләмә исемле иргә кияүгә чыга. Һәм бергә яратышып яшиләр. Һәм әлбәттә җәмәгатьне бер кем өчен дә сер түгел, гаиләдә иң зур бәхет ир белән хатынның бер-берсен яратып, бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсен инде кадерләп яшәүләре иң зур нигъмәтләрнең берсе. Һәм шуңа күрә Аллаһ сакласын, ләкин гаиләгә бәла каза килгәндә, ире яки хатыны вафат булса җәмәгать, моннан да зуррак кайгы була микән җәмәгать? Бик тә авыр. Һәм бу Умму Сәләмә, моның яраткан, бергә яшәгән ире вафат була, Әбу Сәләмә. Һәм Умму Сәләмә кайгыра. Һәм инде иң яраткан кешесе китеп барды. Аны инде хәзер ул үлде. Аннан соң да тагын яхшырак кеше булыр микән инде? Кияүгә чыкса да, аны алмаштырырлык тагын да яхшырак кеше булыр микән дип кайгырганда, ул пәйгамбәребез әйткәнчә шушы дуганы әйтә. Һәм бу дуганы әйткәннән соң җәмәгать, Аллаһ Тәгалә аңа шушы кайгысын алмаштыра. Нәрсә белән алмаштыра? Аллаһ Раббыбыз аңа иреннән дә хәерле булган ирне насыйп итә. Ул пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям.
Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез инде аңа русча әйтмешли свататься итеп, никахлаша һәм Пәйгамбәребез белән Сәләмә гомер кора һәм шуңа күрә Сәләмә безнең өчен ана булып тора, мөэминнәрнең анасы булып тора. Шулай бит, һәм җәмәгать әйтергә тәгаләгәнем гыйбрәт, әйме? Менә Аллаһ Тәгалә ихласлы рәвештә дуа кылган бу хатынга, бу сахабия хатынга иреннән дә яхшырак ир белән алмаштырды. Һәм җәмәгать белеп торыйк, Пәйгамбәребездән дә яхшырак мәхлук юк. Пәйгамбәребездән дә яхшырак адәм балалары юк. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ире нинди генә яхшы булмасын, Аллаһ Тәгалә шушы ихласлыгы өчен аңа тагын да яхшырагы белән алмаштырды. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, безгә әлбәттә монда зур гыйбрәт бар. Әлбәттә, әгәр дә без җәмәгать Аллаһ Тәгалә белән тугры булсак, Аллаһка ихласлы булсак, Аллаһ Тәгалә безгә бәла казаларны бу дөньяда ук яхшысы белән алмаштырып бирә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ничек Сәләмәгә алмаштырды, шулай ук җәмәгать һәрбер бәла казага юлыккан мөэминәгә дә ярдәмен бирер Аллаһ насыйп итсә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның нигъмәтләре киң, һәм аның рәхмәте санап бетергесез, һәм Аллаһ Раббыбызның кодрәте барлык көч ияләреннән дә өстен. Шуңа күрә нинди генә авырлык килмәсен, нинди генә бәла казаларга очраймык җәмәгать, һәр вакытта Аллаһка ялварыйк һәм аңа дуа кылыйк. Икенче сөенеш исә ахирәттә була торган сөенеш. Ахирәттә мөселман кешегә сабыр иткәнгә бирелә торган сөенеш. Һәм Имам Тирмизи риваятендә килә, бер вакытны Әбу Синан, Сәгыйд ибн Синан исемле бер галим үзенең малае Синанны җирли. Һәм инде, әлбәттә, бу да тормышта була торган иң зур кайгыларның берсе, әти-әни исән булганда үзләренең балаларын җирләү ул җәмәгать бик тә авыр булган әйбер. Һәм моны аңлый алмыйбыз без, әгәр дә Аллаһ сакласын, үз башыбыздан үткәрсәк кенә. Әгәр дә без моны яшәсәк кенә, шул вакытта гына бу эшнең бик зур, авыр булганлыгын аңларбыз җәмәгать. Һәм бу галим үзенең малаен җирли кабердә. Һәм кырыенда Абу Тальха әл-Хаулани исемле бер галим утыра, кырыенда. Һәм әлбәттә, кайгыда һәм шушындый халәттә ул юатырга тырыша, һәм нәрсә дип әйтә? Эй Әбу Синан дип әйтә, сиңа бер сөенеш әйтимме дип әйтә. Сине сөендеримме? Һәм дәвам итә, мин ди Пәйгамбәребезнең бер хадисен ишеттем ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр Аллаһ кулының баласы үлсә, Аллаһ фәрештәләргә әйтер, минем кулымның баласының җанын алдыгыз. Фәрештәләр әйтерләр, әйе ди. Аллаһ әйтер, аның йөрәк җимешенең җанын алдыгыз. Һәм шунда фәрештәләр әйтерләр, әйе ди. Һәм шунда Аллаһ әйтер, ә минем кулым бу вакытта нәрсә әйтте дигәч, фәрештәләр әйтерләр, ул ди сиңа хәмд сәнәләрен җиткерде, сине мактады, һәм инде ул инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун сүзен әйтте ди. Һәм шунда Аллаһ Раббыбыз әйтер, бу кулыма җәннәттә йорт төзегез, һәм ул йортны хәмд, мактау йорты дип атагыз, дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә монысы икенче сөенеш. Менә монысы икенче ахирәттә була торган сөенеш. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шушы кешегә җәннәттә йорт әзерләр. Белеп торыйк җәмәгать, әгәр дә Коръәнне ачып укысак, яки Пәйгамбәребезнең хадисләр җыентыгын актарып утырсак, әгәр дә шуларның берсендә Аллаһ Тәгалә йорт бирер, Аллаһ Тәгалә агач бирер дип әйтелә, шулай бит, Аллаһ Тәгалә шуның ише әйбер җәннәттә бирер дип әйтелсә, бу җәмәгать җәһәннәм әһленә түгел. Бу җәмәгать газапка тартылган кешегә түгел, бу җәннәт әһленә вәгъдә ителгән нигъмәт булыр. Һәм шуңа күрә бу эшне эшләсәң, Аллаһ Тәгалә йорт төзер дигән сүз җәмәгать шушы эшне эшләгән кешегә сөенеш булып тора. Димәк, җәннәттә сиңа нәрсә? Җәннәттә сиңа йорт булыр, торак булыр дигәнне аңлата. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хәтта шушындый авыр вакытларда да сабыр итеп, без
инна лиллахи ва инна илейхи раджиун дип әйтсәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда да һәм ахирәттә дә безгә сөенечләрен насыйп итер. Һәм шуңа күрә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Кем өчен соң ул булыр? Чөнки кешеләр төрлечә әйтергә мөмкиннәр. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Кемдер уйламыйча, кемдер йөрәге белән хузурламыйча әйтергә мөмкин. Кемгә соң булыр җәмәгать шушы әҗр-саваплар? Һәм галимнәр әйтүенчә, кем йөрәге белән ышанып һәм мәгънәсен, тәфсирен белеп әйтсә, шул кешегә булыр дип әйтелә. Һәм без менә шушы сүзнең мәгънәсен беләбезме? Аның тәфсирен аңлыйбызмы? Менә җәмәгать еш кына шундый әйбер күрергә туры килә. Намазда мәсәлән, намазны укып бетерәбез, зикр тәсбих әйтәбез. 33 тапкыр субханалла, 33 тапкыр әлхәмдүлилләh, 33 тапкыр Аллаһу акбар. Кайсы бер кешеләр җәмәгать субханалла дип кенә түгел, субхан дип тиз иттереп, шушындай кыскартып әйтәләр. Әлхәмдүлилләh дип, ул шулай дәвам итә җәмәгать. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Һәм хәтта нәрсә әйткәнен дә аңламый. Бу җәмәгать бик тискәре күренеш. Намазда, рукухта булганда, сәҗдәдә булганда, Субхана раббиял азим, бөек Аллаһ барлык кимчелекләрдән пак булсын дигән сүзнең мәгънәсен беләбез без җәмәгать. Без намазда кимендә 17 тапкыр әйтәбез ул сүзне. Субхана раббиял азим рукухта булганда. Без аның мәгънәсенә төшендекме? Без аның мәгънәсен беләбезме? Нәрсә турында без уйлыйбыз ул сүзләрне әйткәндә? Сәҗдәдә булганда Субхана раббиял а'ла, бар нәрсәдән дә өстен булган Аллаһ Раббым барлык кимчелекләрдән пак булсын. Ул сүзләрнең мәгънәсен без беләбезме җәмәгать? Аны әйткәндә нәрсә турында уйлыйбыз? Икенче бер мисал, әлхәмдүлилләh, хәзер хаҗ вакыты якынлаша, һәм инде Аллаһ Тәгалә һәммә безгә дә хаҗ кылу бәхетен насыйп итсен, һәммә безгә дә шушы фарызны өстебездән төшерергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм нәтиҗәдән хаҗилар китәчәк хаҗга. Хаҗ кылганда нәрсә эшлиләр? Гадәттә таваф кылалар, Кәгъбә тирәли әйләнәләр. Кайсы бер кешеләр җәмәгать зур китапларын күтәреп йөриләр. Китапларын укып, шушы доганы укыдым, бу доганы укыдым, бу доганы укыдым дип кабатлап йөриләр. Җәмәгать үз телең белән аңлап, ихласлы рәвештә әйткән догаң бу кадәр китап күтәреп йөреп, аннан укыган догалардан хәерлерәк. Ни өчен? Чөнки акылың белән уйлап, йөрәгең аша үткән ихласлы рәвештә кылынган дога, менә шул доганы Аллаһ Раббыбыз бездән көтә. Менә шул доганы Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, дога кылганда безнең уяу булуыбыз, йөрәгебезнең уяу булуы шул таләп ителә. Инде кабатлап әйтеп, китаптан укып йөреп, анда телне ватасындыра, мәсәлән, гарәпчә, теге кириллицада язылган гарәпчәсен укып җәмәгать, ансында да әҗр-савап бар. Әмма ләкин монсы хәерлерәк. Йөрәгең аша кайнар рәвештә чыккан догаң Аллаһ Раббыбыз каршында дәрәҗәсе зуррак. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, мөселман кеше көн дәвамында, атна дәвамында, ел дәвамында кыла торган зикрләрен уйлап әйтсен, аңлап әйтсен, йөрәге хузурлыгы белән әйтсен. Һәм шуңа күрә бу сүзне дә инна лиллаһи ва инна илейхи раджиун. Аның мәгънәсе нәрсә? Аның мәгънәсе, тәфсире ничек дигәч, галимнәр әйттеләр, бу сүзнең тәфсире 2 өлештән тора дип әйттеләр. Инна лиллаһи, без Аллаһныкы, без Аллаһ милкендә. Ягъни җәмәгать, без Аллаһ Тәгаләнең куллары. Аның мәхлуклары. Нәрсә генә эшләсәң дә син тәкъдирне үзгәртә алмыйсың. Әгәр дә язмышыңда Аллаһ Тәгалә билгеләсә, нәрсә генә эшләмә, кайда гына китмә, качып китә алмаячаксың. Язмыштан узмыш юк дип әйткән бабаларыбыз, шулай бит. Һәм шуңа күрә беренче өлеше син үзеңне Аллаһ Тәгалә кулы икәнлегеңне аңлау. Икенче өлеше исә ва инна илейхи раджиун, һәм без аңа кире әйләнеп кайтачакбыз, ягъни бу дөньяда нәрсә генә эшләмә, кайда гына барма, ничек кенә рәхәтләнмә, әмма ләкин кайтачак урының һәм җавап бирәчәгең бар. Аллаһ Тәгалә каршында басып торачагың бар. Һәрбер сүзең өчен, һәрбер эшең өчен җавап тотачагың бар.
Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә әлхәмдүлилләh, бездә ул бик сизелми, бик күренми, ләкин Урта Азия җирләрендә, Кавказ җирләрендә, әгәр дә йортка мәет керсә, хатын-кызлар бигрәк тә нәрсә эшли башлыйлар? Үкереп, үкси җылый башлыйлар. Тавыш белән, былай гына еламый, дип улап җылый башлыйлар җәмәгать. Кайсы берләре киемнәрен җырта башлый, кайсы берләре башларындагы чәчләрен йолкый башлый. Янәсе шул рәвешле траур икәнлеген күрсәтәләр. Әмма ләкин бу җәмәгать динебездә зур гөнаһларның берсе. Мәет кергән йортта акырып, бакырып, елап утыру, киемнәрне җырту, чәчләреңне йолку, ул җәмәгать динебездә җаһилият күренеше, күфрлек күренеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу эштән кат-кат безне кисәтте җәмәгать. Һәм шулай ук кайсы бер кешеләр бәла каза килгәндә төрле сүзләр әйтәләр. Бу гаделсезлек, ничек инде ул шулай? Ничек инде шушы яшь бала китеп барды? Бу бит дөрес түгел, бу фәлән, бу төгән дигән сүзләр әйтәләр. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә каршы була. Каршы килү була. Һәм шул сүзләр өчен Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә газапка тартырга мөмкин. Һәм шуңа күрә җәмәгать инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйткәндә, без Аллаһ Тәгаләнең куллары, аның милкендә, һәм сүзләребезне үлчәп әйтик. Гамәлләребезне үлчәп кенә эшлик. Чөнки кайтачагыбыз бар әле. Аллаһ Тәгалә каршына басачагыбыз бар әле. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә шушы гөнаһлардан, шушы тыелган эшләрдән сакласын. Һәм шушы хутбәмнең ахырында тәмамлыйсым килә бер кисса белән. Һәм ул киссаны инде бәлки ишеткәнегез бардыр инде, бәлки минбәрләрдән сөйләгәннәре бардыр инде. Әмма ләкин ул бик тә гыйбрәтле булган кисса. Һәм бер вакытны Фудайл ибн Ияд исемле бер галим, аның янына бер бабай килә. Бер абзый, бабай түгел даже, абзый дип әйтик. Һәм бу сөйләшә башлыйлар. Эй абзый ди, сиңа ничә яшь ди? Тегесе әйтә, 60 яшь миңа дип әйтә. Син инде ди гомереңнең ахырына якынлаштың дип әйтә Фудайл ибн Ияд. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә хадисләрендә өммәтемнең гомере 60-тан 70-кә хәтле дип әйтте. Ягъни 70-кә хәтле яшәгән кеше инде зарлана алмый. Әз яшәдем Раббым, күрмәдем әле дип зарлана алмый ди. Һәм шуңа күрә инде якынлаштың дип әйтә. Һәм бу абзый бу сүзләрне ишеткәч нәрсә ди? Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйтә. Ягъни бәла казаларда авыр сүзләрне ишеткәндә әйтә торган зикрен әйтә. Һәм бу галим сорый: син аның тәфсирен беләсеңме? Син аның мәгънәсен беләсеңме? Дип сорый җәмәгать. Һәм менә бу бик тә мөһим булган сорау. Без күп вакытта җәмәгать уйламыйбыз, әйтмибез, мәгънәсенә төшенмибез мәсәлән, әмма ләкин әйткәнемчә, баштан уйлап чыккан зикрләр, тәсбихләр, аларның дәрәҗәсе өстен. Һәм шуңа күрә бу әйтә, юк белмим ди, өйрәт миңа дип әйтә. Һәм шунда Фудайл ибн Ияд әйтә, инна лиллаһи, ягъни без Аллаһның куллары, аның мәхлуклары, ва инна илейһи раҗиун, нәрсә генә эшләсәң дә, нинди генә сүзләр әйтсәң дә белеп тор, син ди Аллаһка кире кайтачагың бар дигәнне аңлата дип әйтә. Һәм шунда бу абзый кайгыра башлый, һәм нәрсә эшлик инде хәзер дип әйтә. Һәм бу галим әйтә, син хәзер нәрсә эшлә дип әйтә? Гомереңнең калган өлешендә изгелекләр эшләргә ашык дип әйтә. Арттыр изгелекләреңне. Инде әгәр дә изгелекләр эшләсәң ди, моңа кадәр эшләнгән гөнаһларың гафу кылыныр, юылыр, сөртелер ди. Әмма ләкин әгәр дә изгелекләр кылмасаң, моңа кадәр булган гөнаһларың һәм шушы калган гомереңдә дә эшләнәчәк гөнаһларың өчен Аллаһ Тәгалә сине җавапка тартыр дип әйтә шушы галим. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без һәммәбез дә Аллаһ Тәгаләнең куллары, һәммәбез дә Аллаһ Раббыбызга кире кайтачакбыз. Беркем дә исключение рәвешендә калмый, һәммәбез дә басып торачакбыз. Һәм шуңа күрә гомерләребездә калган өлешләрендә изгелек кылырга ашыгыйк җәмәгать. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә сабырлык сыйфатлары белән бизәсен. Һәммәбез дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безнең тәкъдиребездә билгеләгән авырлыкларда сабыр
рәвештә һәм аңа буйсынган рәвештә кичерсәк иде, һәм инде Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә бәла казалардан саклап, безгә хәерлесен насыйп итсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الله أكبر الله